Исәнмесез, Үзәк балалар китапханәсе кадерле укучылары. Сезнең игътибарыгызга Асия Гилязутдинованың «Ханнар заманында» китабын тәкъдим итәсем килә. Җыентыкка халкыбызның татар ханнары һәм ханнар заманындагы изгеләр турындагы легендалар һәм риваятләр тупланды. Текстлар язма чыганаклардан, кулъязмалардан, архив һәм фольклор экспедицияләре материалларынан алынды. Китап татар халкының тарихы һәм иҗаты белән кызыксынучыларга тәкъдим ителә. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.